Исәмесез, яңа ғасыр эфирында «Одымнар уақыты» жетті студияда Сәрия Хабибуллина. Бүгін біздің программада. Юлламағына түгіл илнің үсіш стратегиясы Владимир Путиннің тәсірлі шығышынан кім нәрсе ішіткен? Кебар итерге барыбызға да халқыбызның ешауіне. Ешлерге ижатта үзлерінің юлын табырға. Ишлінің ауылы күшлені үшін қазір ауыл ішмәкәрі ауылының келешегіне негіз салушы да. Ауыл ұрамдарына 9 километр ярым таш жыл жейдік. Ул болды сразу ауылға, ауыл үшінде движение бастанды. Сайлау, агитация, саяси дебатларының ортасы. Олар бізге нәрсе оша, кімге тәжірибе жетмей, кімге төзімлік. Оскорбляйте женщину, ну! Владимир Ульф! Бір сәйте дүрт кіші аны бүлдіріп қышқыра башлады. Исхақиның хақ фикірлері, ішке ешірінген хәм істейатқан осыллары. Неге олар бүгін тағында актуаль? Тухай бит аны дахи деп атай, аны шында өзінің жол басшысы деп атай. Отнаның ең көп фикір алышынған вақиғасы Владимир Путиннің федераль жиынға юлламасы. Ол башқаларынан айырылып тұрды деп айту бір не айтмау болар еді. Ол аны өзі үк айырым әхәмиетке ие юллама деп атады. Өзегінде түп ике мәғне – халықның тұрмыш сифатын яқшырту һәм илінің хәрби мүмкіндіктерін арттыру. Әйінде бұл ике фикірнің қайсысын алсаң да асылында Россияға янаған түп қорқыныш ол артта қалу деген мәғне келіп шыға. Фәнні өстірмесең технологиядан алға кетіп болмайшақ, түрлі тармақларда заманша сулар қолланмасаң иқтисад өсмейшек, күшлі иқтисад қына халықны социал яқларға мүмкін. Білгішілер юлламаны келесі 10 еліктің стратегик үсіш программысы деп атады. Олар хам халық фикрін Лейсен Сабирова туплады. Ближайшие годы станут решающими для будущего страны. Россия яңа дистәне вакларға тұра. Иқтисад әзір, зур социаль программаларына ғамәлдә қойды тәжірибе тупланған деп президент. В основе всего лежит сбережение народа России и благополучие наших граждан. Именно здесь нам нужно совершить решительный прорыв. Иқтисадны модернизациялау, инфраструктурны яңарту Россия халқының тұрмыш сифатын яқшыртырға тиеш. Президент юлламасындағы үзек фикір бұл. Мы должны решить одну из ключевых задач на предстоящее десятилетие. Обеспечить уверенный долгосрочный рост реальных доходов граждан. А за 6 лет как минимум вдвое снизить уровень бедности. Президент все-таки начал социальные тематики, и это абсолютно правильно. Потому что от него, как от главы государства, ждали и ждут конкретные люди, все 147 миллионов граждан Российской Федерации. Пенсиялар турында да тағын бір асызықлап айтты, аларын әлбетті бізге хәр елны көтерге керек, хәм инфляцияға қарап қана түгіл, аннан да артығыра көтерге керек. Ялғап қана яшау түгіл, нешікті алға таба қарап, перспектив рәуіште. Да, мүмкіншілік берге деген фикірлерін айтты. Россия ғойлелері нық бұлырға әбалылар көпті орға тиеші бала тапқан үшін төлеулер дәуам етешек. 3 жылда есілілерді 270 мүмін ұрын бұлдырға керек. Шылайық арзан кредитларға ұқтияш зұр. В 2017 году 3 миллиона семей в России улучшили свои жилищные условия. Теперь нам необходимо стабильно, обращая внимание, впервые в истории современной России выйти на уровень, когда ежегодно не менее 5 миллионов семей улучшат свои жилищные условия. Нам нужно и дальше снижать среднюю ставку до 7-8%. Кинг жамағатшылық үшін мен қолса шатлықлы хабар, шынки көпшілік ешевайлалар, ипотека оларлық нелері йоқ, күшлері йоқ. Балалар медицинасын яңарыш көтем. Алдағы елларда балалар сырхау хәлелері тізікләндіріләшек. Мұннан тыш илде зур болмаған шәһәрләр һәм район жерліклерінде яшәүчеләргә медицина ярдәме сыйфатын яқшыртырға жиналар. В населенных пунктах с численностью от 100 до 2000 человек в течение 18-20 годов должны быть созданы фельдшерско-акушерские пункты и врачебные амбулатории. А для населенных пунктов, где проживает менее 100 человек, у нас такие тоже есть, организовать мобильные медицинские комплексы. Бу программа бетен Россияга уткарылу буенча президент айтты, шулар мен бик шат. Бик шат һәм менә безнең опыт Татарстанда төзелгән фапларны бөтен сөйләмне монда бетен Россияга ашу менә бу программа бик әйбәт. Алдағы елларда ішке тулай продуктың хәр 5-ші сумын медицинаға жіберу мақсат. Кіші елына бір тапқыр болса да сәлеметлігін текшірте аларға тиеш. Онкология білен кірәште президент ил күлен программы ішлерге тәкдим етті. Алдағы елларда башқарған ішлер өз нәтижесін бере. Ғымыр ұзынлығы 73 ештен ұзды. К концу следующего десятилетия Россия должна уверенно войти в клуб стран 80+.
где продолжительность жизни превышает 80 лет. Тормош сифаты яхшыру Елена Тирамухитко да бейли. Россия президенты өз юлламасында бірнеше тапқыр Қазан турында белгіліп өтті. Айрым алғанда Татарстан башқаласын ұл шәхәр мұхитын түзікләндіруді үрнәк етіп кетірді. Татарстанның бұл юнәліштен енді 3 жылық тәжірибесі бар. Предлагаю развернуть масштабную программу пространственного развития России. Қазанны Путин тағын 2 тапқыр фәнни алғарышлар турында сілегенде іс қолды. Научно-образовательные центры. Они будут интегрировать возможности университетов, академических институтов, высокотехнологичных компаний. Такие центры уже формируются в Казани и Самаре. Тот тренд, который был задан на то, чтобы поднять экономику страны на новых технологиях, на цифровых технологиях, которые сейчас мир переживает, в какой-то мере было сказано, что Казань этим уже практически начала заниматься. В России мемкинликлер или булурга тиеш депсаный президент. Ул яшлернинг ижады техник салетлерин устрою үшін шартлар булдырылашығы хақында айтты. Ул көбіректеге яшлерге қарата, ул көбіректеге визуализация, кишерге аңлатырлық. Хәм енді міне тезисларында тыңласағы, сан ул тезислары көбетті, олар лаконичныйлар, хәм олар конкретныйлар, анда бар. Содержание хем конкретный цифр. Именлик мәселелерінен куркынышсызлык мәселелеріне яңа харби кураларына күрсәтті. Яңғырады социал мәселелер, лекен мен қалса енді көбірек иқтибар бұл біз совет заманы бойынша білген ашқынып қаралану мәселелеріне иқтибар етілген еді. Татарстанлылар президент юлламасын көрген. Хәзір оның турында фикер алышырға түгіл, әтірмішқа ашыра башларға керек деп санайлар. Кенешләрі тұрмышқа ашырғы болсын. Ну и бізге, деге кішілерге, чекелер әлі, келешек тұрмышта жеңелік болсын. Я выделила, что он все-таки обращает внимание на все абсолютно. И самое главное, на защиту. Менім үшін бик мүхим болды моментлар оналарға болышу. Хәм мені бик ұшады, біздің президент, білесіз мүміне, яшлеріні болдықларға, яшлерге ижатта, үзләрінің юлын табырға көріне тіләген үшін. Бұй аңалықлар алдағы 10 елға есіпленген. Шуңа да көпшілік білгішлер аны 10 еллік өсір стратегиясы деп аты. Демек, шушы вақытта неге салынашақ программалар алдағы өсіршіне мейтерге тиеш. Лейсан Сабирова, Андерсан Тальцев, Айза Шаймарданов, Дина Газалеева, Александр Ярошов, Яңа ғасыр каналы. Сияси дебатларының 2 отнасы артта қолды, демек отнашушылар оның экваторын ұзды. Маңаршы өз күйіне тынышқына барған сияси күреш қырында бір кімді беріліш фаразламады көбек. Әмен нәқ бұл отнада кандидатлар экранны шартлатты. Нешік етеп, нәрсе қам нешік сүрілдер, тіл ұсталығына білгішілер ненде бәйе бере. Жауаплары Гүзәл Әлімова репортажында. Емсіз сүзлер әйтішу, қызуны бастыру үшін сол себешу, президентлікка кандидаттар дебатларда өз-өзін шулайтыта. Бұл атна да федераль каналлар аша мұны миллионлаған аудитория күзетті. Параллель рәуіште сүйлі бір-бірсін бұлдырулер, сайлаушылар түгіл кандидатлар өз-өзінде ішітме, оппонентіні хырмет етмеу, нәсіл нәсәбеге де барып жеттілер, атаулыны қыз әңкені яқлай. Давайте в свое время, дамы и господа, давайте вы для этого будете тратить свое время. Мандай шығышлар на комедияға да тенгілілер шоу депті атаушылар бар. Ризосылығын білдіріп, бош көтеріп, дебаттан шығып кетушілер де болды. То, что сейчас здесь происходит, это не дебаты. Это базар, это какие-то крики с места. Я покидаю эту студию. Ел президенті бұлырға тілеушілерінің қойберлері бұл атнада нешік кіне иқтибарны жәліп етерге тұрышмады. Біз біт мұнда доверенный аларының кішілері ме? Алар кандидат президентларға, алар ярый. Аларының ұдыстверенде екінші қызыл, аларыға шынушыларын Мәскеуде. Біз мұнда. Интеллект болмағаннан біріншіден, и аргумент етмегеннен. Кандидатларының бәхәз культурысы түбен бұл білгішілер фикірі сайлау алды кампаниясын шоуға әйләндіруіне олар ояныш қалды. Программысы жоқ, идеясы жоқ, бәлкі фикірлері жоқ. Ол мен соның білен аны компенсациялы. Кышкару блен, пшырак блен, корапиар блен. Они же представляют кандидатов на пост главы государства. Олар бит ил жетекшесі боларға дағуақылы, хэм шонды қыланмышлар, дұрфалық, бұ итінмішлер блен президентлік институтының қиметін түшірелер, қораш өзгері. Белгілі рейтингларда да шоғылыш табырға мүмкін. Бір сәйті 4 кіші аны бұлдіріп кышкыра башлады мұнсы,
Зиян, мана, без ана ишт, бу эйбет кене фикри иштелгендер, минан ишт ми калдым. Бу атнада кандидатлар армия, тышкы саясат, иктисад хакында сөйләште. Тик дебатлар вакытында темалардан читләшү дә күзәтләде экспертлар. Моннан алабыз, тегеләргә бирәбез, дигән мәгънәдә. Байлардан алып, хәерчеләргә әләшәбез. Бу инде бик гади һәм бик примитив механизм. Алар бер дөрес фикер әйтә дә, аннан соң 5-6 бөтенләй хилаф әйбер әйтә. Шуңа күрә аларның бер-берсе белән бәхәсләшкән вакытта бер-берсен җиңәргә тырышуы аларның бер-берсен фаш итә һәм үзләренең дә кайбер вакытта бушлыгын фаш итә. Все говорят лозунгами. Барысы да лозунглар белән генә сөйлиләр. Берсе дә нинди хисапка, финансларны кайдан алып хәл итәчәген әйтеп тормый. Сәламәтлек тармагына акчаны 6 тапкырга арттырабыз диләр. Ә нинди юллар белән? Здравствуйте, меня зовут Леонид Толчинский. Предлагаю вашему вниманию совместное агитационное выступление доверенных лиц кандидатов на должность президента Российской Федерации. Татарстанда да дебатлар һәм чыгышлар һәр эш көнендә бара. Ышанычлы затлар катнашында. Монда инде күпкә тынычрак, нигездә чыгышлар. В целом, так скажем, программу Владимировича мы знаем. Кандидатыбызның программасын яхшы беләм. Аны кыскартып, сайлаучыга үтемле итеп җиткерергә генә кирәк. Ты приходишь, тебе говорят, у тебя 1 минута 28 секунд. Эфирга дип киләсең дә, сиңа 1 минута 28 секунд вакыт диләр. Әллә ничә битлек чыгышны ничек итеп кыскартырга вакыт җитми, төп проблема шул. Шуңа кайчак үзлеклелек югала. Бу атнада катнашучылар эш тема буенча фикер алышты. Как бы расставил ваш кандидат в президенты приоритеты по точкам роста экономики и место регионов в этих приоритетах? В первую очередь, это завершение крупномасштабных, длительных проектов, которые мы сейчас всей страной реализуем. Это, конечно, вторая электрификация России. Это фактически продолжение легендарного советского ГОЭЛРО. Это завершение проекта БАМ-2. У нас бедность, и бедность тормозит. Это уровень жизни тормозит развитие экономики. Вот. Ну, поэтому и надо развивать бедность-то. Я про это и первую часть своей начал. У нас сейчас есть IT-технологии, блокчейн. Я не понимаю, почему мы все время смотрим на Запад. Почему мы всегда смотрим на Европу. У нас под боком такой большой сосед, как Китай и Индия. Основа экономической стратегии, экономической развития, точки роста, все. Это прежде всего вернуть народу награбленные в ходе приватизации. Спасибо. В рамках программы «Время выбирать». Шаночна затлар кандидатларының программасы хақында радиодан да сөйлей. Дебатларға әлі сияси мейданға ояққына басушы ешілеріні дә жіберілер. Инде ері-ері шымарып бітушілер де бар. Өзімді әзірләдім инде анара менің бірінші руководитель деп айтам Марсель Маликовшта. Үйретті әзгененшек өзімді тұтарға. Әйтсенәрі мені 2 сағат лекция оқығызым бұ темаға. Мені қазір оқи аламын. Шанышлы затлар кізге қоршына басып репетициялар ясамай біздейлер, әмі қоушауларын да ешірмейлер. Самый мой главный критик – это супруга. Түп тәңкетші ол менің қатын шығышларымның машинада барғанда қобатыла барам, қаушауым сезілі енді, қоя қорарға да білмей аптырым. Есть масса книг по риторике. Бик көп китаплар бар риторика турында әдәбият оқырға керек. Дебат вақытында мен ең мұхиме логик фикер ерту деп санайм. 25 ел бойы телевидениеда диктор, бик көп тапшыруларына, концертларына алып барушы Инсаф Абдулла студентларға сәхнә тілін үйрете. Сәясәт белән бик қызықсын маса да дебатларына қораған ораторлық сәләтлерін бәйәлей. Кандидатларының негізде бүтінісі де тренинглар узғаннар. Бик яхшы. Алар мимика белән, жестлар белән эшли беләләр. Кайда ничек басым ясарга, кайда тегебез инде әйтәбез, педалировать итәргә инде әйберләргә. Президент сайлауына кадәр тагын 2 атна вакыт калды. Белгечләр бу иң кызу чор булачак ди. Кандидатлардан тагын нәрсә көтәсе, пиар өчен тагын нинди алымнарга барырлар, вакыт күрсәтер. Гүзәл Әлимова, Данил Филатов, Ренат Сафин, Әмир Залюшев, Яңа Гасыр каналы. Хәзер атланың башка яңалыкларына кыскача күзәтү белән дәвам итәбез. Рустам Минханов троллейбусының яңасын Қазанда өзі отырып йөріп сынады. Кешірішлерін ол смартфон аша Инстаграмда тұру трансляцияда жеткіріп те барды. Қазанда троллейбуслар паркын тулысын шейін арттылар. Олар шәһәр маршрутларына шықты. Экологик жәмәғәт транспортына көшу бүгін күн өзек мәселе. Бүтін шарттар бар. Ана соң троллейбус бик йомшақ бара, бик оңай. Шуңа күрә киләчәктә дә без шушы халыкны автобус, троллейбус белән йөртү өстендә эшләячәкбез.
Фарид Мухаммедшин Россия Дәүләт Думасында экология һәм әйләнеш тәрән саклау буенча комитет рәисе Владимир Бурматов белән очрашты. Әңгәмә темасы Иделне пычратуга шик кую буенча чаралар күрү. Татарстанга Идел акваториясының зур мәйданы туры килә, диде Фарид Мухаммедшин. Җитештерүдә киң җәелгәнлектән программага керсәк, без пычрак суларына елгага агызмау өчен җаваплылыкны үз өстебезгә тулысынча алабыз. Алексей Песошин да табигатьне саклауга кагылышлы утырышта Татарстанның биоресурслар буенча Дәүләт комитетының еллык коллегиясында катнашты. Аңа кадәр ул балыкчы аучы 12-нче күргәзмәсен карады. Соңгы елларда республикада кушы, куяннар саны арткан 6 аучылык тыйлыгының файдасы зур диләр. Илсур Мерчин бу елның иң яхшы укытучыларын бүләкләде. Казан ратушасында конкурсның башкаладагы җиңүчләрен тәбрикледеләр. Абсолют титул Идел буе районы 19-нче гимназиядан Тимур Вишневскийда. Ул шулай ук фән укытучысы номинациясендә беренче урын иясе. Ради таких наших педагогов, которые стоят рядом со мной, ради таких педагогов, которые сидят в зале, ваших коллег и наших любимых деток, мы и работаем. Россиянең эш сөючән татар эшмәкәрләре инде ел бүген Казанда татар авыллары эшмәкәрләре курылтае тәмамланды. 38 төбәктән килгән 800ләп делегат форум мәйданында очрашты, танышты, элемтә җайлады, үзен күрсәтте, безнекләрне карады. Бүген алар белән президент Рөстәм Миңнеханов күрште. Эшне эшмәкәрләр җитештергән товарлар күргәзмәсен караудан башладылар. Ә инде аннан соң үз борчу куркулары, уңыш сөенечләре белән килгән татарларның чыгышын тыңладылар. Нәтиҗә билгеле, глобаль заманда нәтиҗәле эшләү өчен бер-береңне белергә кирәк, элемтәдә торуга, үзара алып сату жойларга. Кызыклы тәгълимнәр дә бар. Әйтик, Россиянең алдынгы шкварларын билгеләү өчен махсус конкурс оештырырга телиләр. Иң яхшы 100 товар форматында. Безне барыбызны, безнең милләтнең киләчәге бер шәй, нишләребез без, нәрсә уларыбызның белән. Милләт өчен авыл ул нигез булып тора. Менә авылны саклый алсак, безнең республиканың күп кенә программа, менә 37 программа былтыр булды, быел 38 программа, күбесе аның авылга, авыл халкына, авыл кешесенә дип эшләнә торган программалар. Әлбәттә, без аны хөкүмәт хисабына гына эшли алмыйбыз. Монда эшмәкәрләр дә кирәк, төрле формаларын табарга кирәк. Әлеге җыен алтын куллы, көчле ихтиярлы, эшлекле татар улларының очрашуы ул. Аларның һәммәсенең үз уңыш тарихы бар. Торган авылларында алар үз эшен ача, милли проектларга акчасын җәлләми, эш һәм акча дип түгел, ә милләт һәм авылның киләчәген уйлап яши. Шундыйларның берсе Чувашияның Озын Куак авылыннан Рәшит Сәнҗәпов. Авыл халкын эшлитүдән алып, юл салуга кадәр диләр аның игелекләре. Глобальләшү чорында ничек эшмәкәрләр авылның тоткасы була алган? Сәнҗәпов белән аралашкан Айзат Шаймарданов: «Эх, һәр авылга да шундый берәр эшмәкәр тапсаң иде», дип кайтты. Ничә чакрымнан килдегез? Зынкуа белән Казанның арасы 160 километр. Менә исән-сау килеп җиттек. Казан аның рухи мәркәзе, ә нигезе һәм яшәү урыны Озын Куакта, бу Чувашиядагы 1100 кешелек татар авылы федераль трассага терәлеп үк тора. Рәшит Сәнҗәпов шушында туып үсә, бизнесын кора, ә милли һәм эшмәкәрлек мәсьәләләре хакында сөйләшергә һәрвакыт Казанга килә. Мин бер нинди генә бер кечкенә генә авылның бер кечкенә генә эшмәкәре. Монда бит бөтен Россия күләмендә уңышлы авыллар күп, уңышлы эшмәкәрләр бик. Үз бизнесына ул советлар иле таркалуга тотына. Башта алып сатар булып йөри. Әмма алып сату вакытлы мавыгу гына була. Рәшит Сәнҗәпов төзелеш эшләренә күчә. Платиналар, водопроводные сооружения, канализационные сооружения республика буенча Чувашияда. Күп объектлар төзедек. Ләкин төзелеш белән генә авыл эшмәкәре туктап калмый, ул үзенең күптәнге хыялын тормышка ашыра, хуҗалык оештырып җибәрә, 2000 гектар җирдә иген үстерә башлый. Тиле кешегә караган кеби карадылар, бу нәрсә эшләтә, бу нәрсә кирәк бу җирләр дип. 10 ел узды. Бүгенге сикендә халык элгереп җитә бара, уянып җитә бара. Ахыр чиктә зур хуҗалык оеша. Хәзер ул 500 баш мөгезләре терлек, 200 ат үрчетә, бер елылык казылык һәм ит продукциясен җитештерүче цех ачып җибәрә. 75 кешене эшли итә. Бөтен продукцияне ясыйбыз. Үзебезнең халал ит белән, Аллага шөкер. Техническая база, үзебезнең фермалар, үзебезнең убойный цех һәм ит җитештерү цехы. Уникальлыгы нәрсәдә? Без башыннан алып, ахырына кадәр үзебез сопровождать итәбез продукцияны. Качество турында гарантия бирергә булдырабыз. Бәя үсешләре һәр вакыт алар уйнап тора, шул вакытта без турыдан туры үзебез регулировать итәбез, бәя хакларын үзебез
Озон куақта жетештірілген қозылықлар бүгін Чуваши, Мәскәу хам Қазанда сатылы. Рашид Сәнжаповқа бизнесен бәлкім зор шахарды оғашу тағында тұшылы болған бұл рейді, әмі ол туып өскен ауылын сойлы. 300 қожалықлы озон куақта алар ауыл активистлары білен іштемағы шурада ештіралар. Ауылны біршіған барлық мәселелеріні қалителер мұнда ішін мәктептен башлағанлар ремонттан алып соғыш геройларына хайкәл қойуға қадар. Ә 10 елек Рашид Сәнжапов ауылға юл салдыра. Дәулеттен де, бір кімнен де ярдам күтіп тұрмайша. Ауыл урамдарына 9 километр ярым таш юл жайдык. Ул юл болды, сразу ауылға, ауыл ішінде движение башланды. Эшмәкәрлеккә дә бу беренче әйтергә кирәк, беренче адым. Бүген Озынкуак күрше шыгырдан янында кечкенә ауыл булып күренсә дә, үзен яшәтә алырлык, динле һәм өметле. 300 еллы Озынкуак авылында 91 эшмәкәр. 10 ел элек Озынкуак авылында, Озынкуак халкында сыр терлеге саны 246 булган булса, бүгенге сәкенгә 800-дән арттык. Бүгенге халык, дәүләткә Рашид Сәнжапов кебек эшмәкәрләр күп булмаса да, татарның һәр төбәктә эшне башлап йөрүчеләр бар. Менә алар 7-нче ел рәттән бөтен Россия татар авылларының эшмәкәрләр җыенына җыелды. Әлеге җыелышлар нинди нәтиҗә бирде дә, һәм эшкуарлар бүген моннан нинди файда күрә дигән сорауга Рашид Сәнжапов катгый җавап бирде. Башка төбәкләрдә булган тәҗрибәләрне бер-беребез белән бүлешү, бер-беребез белән бүленү һәм ничек әйтергә, уртаклашу безгә бик зур файда китерә. Һәм бүгенге сәкендә әйтмәс идек, бер урында тора дип, безнең эшмәкәрлек, татар эшмәкәрлек, татарлар арасында эшмәкәрлек бик тиз адамнар белән алга таба бара. Һәм аның киләчәге бик зурдан һәм бик киләчәкле. Бүген татар эшмәкәрлеген шәйтер өчен аралашуына җитми сыйфатлы продукция җитештереп, һәм аны төрле төбәкләргә таратырга кирәк. Базарыбыз рынокта яхшы качеслы продукт аз дип әйтергә кирәк. Без бердән булып кына бергә булса кына бу проектны тормышка ашыра алабыз. Хәзер Рәшид Сәнҗапов үз продукциясын татарлар яшәгән төбәкләр буйлап таратырга, сәүдә итүгә өмет итә. Айза Шаймарданов, Әмир Зәлюшев, Яңа Гасыр каналы. Сүннәтче бабай аша татар авылының киләчәге өчен борчылган, Кәләпүшче кыз аша татар кызларының ачы язмышын тасвирлаган, Зөләйхасы белән милләт фаҗигасын ачып салган Гаяз Исхакый туганга быел 140 ел тулды. Әйҗаты һаман өйрәнелеп бетмәгән. Күренекле язучы, сәясәтче, журналист 19-нчы гасыр ахыры, 20-нче гасыр башында татарларның яшәешен чагылдырган әсәрләре зур, тулы бер энциклопедияга тиң. Үз иленнән сөрелеп, Төркиядә гомер иткән язучының чын исеме илгә 90-нчы елларда гына кайта башлый. Гаяз Исхакыйның бүген дә бик актуаль яңгыраган фикерләрен Бадретдинова барлады. Суларымыздагы ак балык, бүге балык вааларынын бул тавышын ишеткеч мен чынында кажетленип койдум, чөнки ничек инде мага кадар бир киши да бул язманы билмей калган деп. Аяз Исхакыйның 4 минутлык чыгышы Германиянын Хумбольд университеты каршындагы тавыш архивында сакланган. Тарихчы Галим Искандар Гыляжев аңа шыраклы рәвештә татар әсирләре язмышы белән кызыксынганда һәм алман галимнәр эшчәнлеге белән танышканда юлыга. Исхакый язмада Идел Урал төбәге турында сөйли. Бу Иделләр илебезнең һәр бер тукмагына уңайлы бу юллары. Татарча Аяз Исхакый алманча Аяз Ишайли дип язылып, 1932 ел журналист, язучы дип теркәгәннәр анкетага. Үз тавышын ни өчен яздыргансың? Хәзер фаразлап кына була. Тел өйрәнү максатыннан язылган бер язмадыр. Икенче яктан, нәкъ шул вакыт 32-нче елга Исхакыйның бик актив эшләгән вакыты Европада, нәкъ шушы вакыттаның Идел Урал брошюрасы басылып чыга. Бәлки ул аның үзенең инициативасы да булгандыр, үз сүзен җиткереп калдыру. Бәлки шулай булган. Бәлки аның шәкертләренең берсе шундый тәкъдим ясагандыр. Тукай бит аны даһи дип атый. Аны шунда үзенең юлбашчысы дип атый. Сөргенгә җибәрелгәч инде Кая Исхакый кайт әле, кайт монда саркайтма әле ди. Шәкертләре һәм дәвамчылары күп була. Тукай, Әмирхан Иники, Салих Баддал, әмма сәяси активлыгы өчен илдән сөрелгән Гаяз Исхакый турында совет чорында пышылдап кына әйтергә яраган. Әдәбият галиме Хатип Миңнегулов аның мөхаҗирлектәге иҗатын өйрәнеп 3 китап дистәләгән мәкалә чыгара. Ул язучы гына түгел, бөек драматург та иде ди. Татарның профессионал театрлары Гаяз Исхакый әсәрләренә ашыла. Һәм Гаяз Исхакый әсәрләре шул тикле татарның драма үсешен театр үсенә зур йогынты ясый. Син миңа Бу Камал театры сәхнәсендә бүгенге көндә куелган Кәмәр язмышы милләт фаҗигасын чагылдырган Курчак туе спектакленнән үзек. Ул Гаяз Исхакыйның Кәләпүшче кыз һәм 200 елдан соң инкыйрас әсәрләренә нигезләнеп иҗат ителгән. Гаяз Исхакый монда татар хатын-кызын курчак сыман кулланыларын күрсәтә. Гүзәл затларның 20-нче гасыр башындагы халаты аның башка хикая повестьларында да кызыл җеп булып сузыла.
Һәр милләтнең яртысы хатын-кызлар, һәр милләтнең рухын саклаучылар хатыннар. Киләчәктә ата булачак ирләрне, ана булачак кызларны тәрбия кылучылар хатыннар идеке һәр кемгә мәгълүм бер нәрсә. Әмма үзәктә шул ук милләт һәм татар халкы язмышы. Татарлар борынгы заманнан бирле уңган, акыллы, укымышлы халык, киң күңелле һәм максатка омтылучан курур табигатьле милләт. Ул дөньяның башка халыклары кебек үк тигез хукуклы булып дөньяга килгән һәм шул принциплар нигезендә яшәргә тиеш. Менә ул татарның бөек шәхесе Гаяз Исхакый тәпи-тәпи атлап киткән тыгрыклар. Без Чистай районының Яушырма авылында. Кызганыч Гаяз Исхакый яшәгән нигез биредә сакланмаган, әмма аның сиңлесе Фәридә Бану кияүгә чыккач менә шушы йортта яши. Хәзер биредә Гаяз Исхакый музее. Мемориал комплекс 2 өлешкә бүленгән, берсе Гаяз Исхакыйның туып үскән чорына, икенчесе революциядән соңгы иҗатына багышланган. Алдынгы фикер торгынлыктан чыгу яклы булса да, динне инкар итми Исхакый. Моңа аның туган авылында мулла булып хезмәт итүе дәлил. Әүәл әхлак бузыла, икенче дин бетә, ә өченчедән ул халык үзе бетә. Яушырма музеенда әле дә аның һәм туганнарының шәхси әйберләре саклана. Менә бу дизбе Гаяз Исхакыйның әтисе Гилләҗетдин хәзрәт кулланган дизбе. Биредә үзе кулланган каләм дә, күкрәк тамгалары да беренче тоткынлык урыны Чистай төрмәсе ишегедә гәүдәләндерелгән. Музей ачылган көнне Абрей Хафизович Хайруллин бүләк итеп бирелгән Чистай төрмәсеннән чын ачкыч. Әмма төрмә ачкычлары гына тел ачкычына киртә булмый. Хакыйкат инде үзе яулап алды үзе. Чөнки ул шәхес буларак та, язучы буларак та, сәясәтче буларак та, кеше буларак та иң андыгыларның берсе, иң әхлаклы кешеләрнең берсе. Бүген Гаяз Исхакый иҗаты мәктәп программаларында бар, әлбәттә, туган ягында мәдәни чараларда үткәрелә. Исеме илгә кайта, әмма зур кыенлыклар белән. Мәле бу вакытта да безнең язучыларыбыз арасында да, өлкән язучылар арасында Исхакыйның әле безгә кайтуына каршы чыгучы әдипләребез бар иде. Пушкин музейларына керәбез, Лермонтов музейларына керәбез, әллә кайларга барабыз. Әнигә шушында яшәгән һәрбер милләт баласы Гаяз Исхакыйны белергә тиеш. Әби бабайларыбыз да өлкән буыннар кайтыр әле ул Исхакый дип әйтәйделәр. Һәм бу чынлап та бик дөрес. Иҗаты белән татар яшьләренең кызыксынуы да сөендерәм. Дизайн студиясе җитәкчесе күп кенә татар проектлары авторы Илдар Аюпов мәсәлән, Гаяз Исхакыйның 200 елдан соң инкыйрас, ягъни татарларның бетүен чагылдырган таймер дә җибәргән. Бөек әдип фаразлавынча 85 ел калган. Слэш таймер дип язсагыз, шуңа әләгәсез. Чөнки аерым сайт өчен түләргә кирәк. 85 ел буе түлисе килми. Бу күбесенчә шаяру, әмма фәлсәфи мәгънәсе дә бар ди Исхакый иҗатын үз итүче таймер авторы. Уйберләр турында уйласаң, бәлки нидер фикерләргә килерләр дип. Гаяз Исхакый 1954 елда 76 яшендә Анкарада вафат була. Аның кабере дә Төркиядә. Әсәрләре Европа илләрендә укылган шәхес. Ә бүген аның каләменнән төшкән хикәя-повестьлар тагын да актуальрәк яңгырый. Айгел Бәдерденова, Игорь Романов, Данил Филатов, Ренат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Бу атнаш ушундый вакыйгалар белән истә калды. Киләсе шимбәдә бәйрәм кичендә очрашырбыз. Сау булыгыз.